Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Җәяүле кичүе турында юл билгесе юк, ләкин кешеләр бу урыннан даими йөреп тора. Шамил Усманов урамындагы куркыныч урын турында тулырак Ләйсән Ханова. Шоулыда Георгий тасмасы акциясы старт алды. Бөек җиңү символларын кайда өләшәләр? Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина. Бүген Габдулла Тукайның туган көне Чаллыда бөек шагыйрьнең һәйкәле янында бәйрәм узды. Юл билгесе юк, ләкин кешеләрдә гадәт калган. Шәһәрдәшләр гомерләрен куркыныч астына куеп, тиеш булмаган урыннан юл аша чыгуларын дәвам итә. Куркыныч участок 41 һәм 40 комплекслар арасында урнашкан. Озак еллар дәвамында биредә юл билгесе торган. Бер ел чамасы Леганы башка урынга күчергәннәр, тик шәһәрдәшләр күнеккән маршрут буенча йөрүләрен дәвам итә. Мин басып торган урыннан нибары 40-50 метр ераклыкта җәяүле кичүе турында билге бар, ләкин кешеләр гомерләрен куркыныч астына куеп, нәкъ шу урыннан кичүне хуп күрә. Элек биредә юл билгесе булган, аның урынын үзгәрткәннәр. Зебра эзләре генә күренеп тора. Җәяүле кичүне менә шушы юл алып барган. Икенче якта коляскалар өчен төшү юлы да бар. Без бала белән монда йөрибез һәр вакыт. Шуңа күрә монда күп машина йөри. Вот пешеходный переход юк, яссалар әйбәт була. Вот бала белән йөрибез еракка, теге якка, неудобно була инде безгә. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда машина йөртүчеләр кагыйдәләрне бозмый, ә җәяүлеләр исә гадәтләрен үзгәртергә теләми. Здесь убрали знак, поставили там, да, вот иди там, да. Но люди по факту ходят здесь, да, так скажем. Поэтому тут я вижу выход один, просто поставить надо знак, да, тут пешеходный переход, чтобы убрать эту опасность вообще. Или ГАИ пост тут вот ставить, да, вот пусть стоят целыми сутками, да, в течение года, чтобы люди привыкли ходить там, да, так скажем. ЮХИДдан алынган мәгълүматларга караганда шәһәрдә разметкалар яңарту эше башланган инде. Тик Шамил Усманов урамында бу урында зебра каралмаган, юл билгесе дә куелмаячак. Инспекторлар шәһәрдәшләргә юлны тиешле урыннан чыгарга киңәш итә. Ә инде юл билгесе урнаштыру буенча мөрәҗәгать белән башкарма комитетка мөрәҗәгать итәргә була, диде инспекторлар. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бурычларын турында мәгълүматны өйдә утырган килеш белеп була. Моның өчен суд приставлары идарәсенең электрон сервисыннан файдаланырга кирәк. Ел башыннан Татарстан 270 мең кеше бу хезмәттән файдаланган. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Күп функциялы үзәктә суд приставлары бурычларын турында бел дигән акция оештыра. Захид Ганиев бу хакта чират көтеп утырганда белде. Вакытны бушка уздырмас өчен үзенең бурычларын тикшертеп карады. Белгечләр тиз арада онлайн кушымта аша шәһәрдәшебезнең әҗәтләре юклыгын ачыклады. Бу дәүләткә дә кирәк, безгә дә кирәк, значит, түләргә икән, түләргә нишләтәсең? Лучше во время түләргә, безгә, тем более олы яшьтәге кешеләргә ул кагыла безнең ише. Бу талып калганчы дәүләт белән рассчитаться итсәң, моннан да яхшысы тынычрак җыклары. Бурычларын турында белү өчен махсус кушымтада кирәкле мәгълүматны кертергә кирәк. Достаточно ввести фамилию и имя человека, название предприятия или номер исполнительного производства. И данные все проявятся на мониторе. Система представляет исчерпывающую информацию по задолженностям. То есть это данные должника, номер документа, сумма долга, адрес территориального отдела судебных приставов, фамилию и контактный телефон. Сервис ярдәмендә бурычны онлайн режимда яки квитанцияны бастырып банкларда, почта бүлекләрендә түләргә мөмкин. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 26 апрель бөек татар шагыйры Габдулла Тукайның туган көнен, аның 133 еллыгы хөрмәтенә иртәдән үк Тукай скверы янында мәктәп укучылары, педагоглар, язучылар һәм мәдәният эшлеклеләре чыгыш ясады. Лилия Гатина да бөек шагыйрьнең шигырьләрен тыңлап кайтты. Вакытыңны кызганмасаң кич һәм иртә, кире юлга җибәрми ул, уңгайда. Габдулла Тукай һәйкәле янында чаралар иртәнге сәгать 10-да башланды. Бирдә бөек шагыйрьнең шигырьләрен сөйләделәр, җырлар җырладылар. Мәктәпкәчә яшьтәге балалар, аларның ата-аналары өчен шагыйрьнең иҗаты буенча викторина әдәби уенда үткәрелде. Менә бүген дә шундый матур бәйрәм. Балалар шундый тырышып әзерләнгәннәр. Бик зур рәхмәт барысына да. Без дә бу бәйрәмгә бик тырышып әзерләндек. Шигырьләр дә укыдык, рәсемнәр дә ясадык, бәйгеләр дә катнаштык.
Мындай беренче чара безнең шәһәрдә 1986 елда Габдулла Тукайның 100 еллыгына үткәрелде. Шул вакыттан бирле ул ел саен уза. Шагыйрьне искә алырга килүчеләр саны да арта бара. Иртәдән үк Габдулла Тукай һәйкәле каршында балалар, өлкәннәр, безнең каләм ияләре, туган телебез турында, милли рухыбыз турында, гомумән халкыбызның бөеклеге, шанлыгы турында, бүгенгесе киләчәге турында уйланабыз. Елдагыча бәйрәм көне әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә шәһәр конкурсы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Үзләренең мәхәббәтен һәм хөрмәтен белдереп тантанага килүчеләр һәйкәлгә чәчәк салды. Бәйрәм үзенчәлекле тамамланды. Быел беренче тапкыр флешмоб узды. Килгән кунаклар тезелеп басып Тукай сүзен язды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тукай премиясы лауреатлары исеме билгеле. Президент указы буенча агымдагы елда гадәттәгечә 3 премия түгел, ә искәрмә нигезендә 4 премия билгеләнде. Шулай итеп, бүләк Калакала Хиросима циклы, татар шагыйрьләре җыентыкларына иллюстрацияләр, Татарстан Алтай пейзажлары сериясе график эшләре өчен Надир Альмеевка тапшырылды. Мөхәммәд Мәгъдиев йолдызлыгы әсәре «Мы потомки страны Тартария» дигән әдәби тәнкыйди басма өчен Тәлгат Галиуллин да премияга лаек дип табылды. Татар сәнгатен үстерүгә керткән өлеше һәм спектакльләрдә сәхнә образлары тудырган өчен Галәскәр Камал театры артистлары татар фольклор мирасын өйрәнүгә, үстерүгә, популярлаштыруга өлеш керткән өчен Айдар Фәйзрахманов мәртәбәле бүләк алды. Шалы Георгий тасмасы бөтен Россия акциясына кушылды. Волонтерлар җәмәгать урыннарына чыгып, Бөек Ватан сугышы ветераннарына хөрмәт һәм хәтер йөзеннән җиңү символларын өләшәчәк. Акция кысаларында 60 меңнән артык тасма таратырга ниятлеләр. Мәргән Фәрушина дәвам итә. Волонтерлар Боровецкий бульварында Георгий тасмаларын өләшә. Акциядә шәһәрдәшләр бик теләп катнаша. Волонтерлар тасмалардагы төсләренең мәгънәсен аңлата, беркетергә булыша. Акция инде күп еллар дәвамында Россиядә генә түгел, башка илләрдә дә үткәрелә. Естественно, ленточки раздаются бесплатно, это главное правило этой акции. Ленточки не должны продаваться, это строго категорически запрещается. Еще одно правило, ленточка должна носиться на груди, около сердца. Тасманы тагының кагыйдәләре бар дип искәртә активистлар. Говорим то, что нужно их прицеплять с левой стороны, ближе к сердцу. Георгий тасмасы акциясе 9 майга кадәр дәвам итә. Волонтерлар Боровецкий һәм энтузиастлар бульварларында, Азатлык мәйданында, Сәүдә үзәкләре каршында, шәһәр яр буйларында һәм җәмәгать транспортында җиңү символларын таратачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на выставку-ярмарку «Зеленые недели. Садовод Закамья» с 24 по 30 апреля в выставочный центр «Экспокама». Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Мечтаете о собственном доме в Сосновом Бору на берегу Камы? Земельные участки с коммуникациями в Тарловке. Каждому покупателю в апреле проект дома в подарок. Беспроцентная рассрочка от застройщика.